Конечно, в этом будет постоянным, традиционным в Альметьевске. Это раз. И во-вторых, по названию. Повторение Мусаджалиля, который по Татарстану и который здесь. Вот именно вот почему именно Мусаджалиля в этом году тоже назвали. Это кому? Ну, любой... Наташа, Наташа, что вы мне что тайный нашего обращения. Зейр холда. Biz Татарша білеміз? Yok, tayinli kanalında bir şans var. Ne? Birinçiden gelecekte bunda pasiyanı bulurken rayon hakimiyeti başlığı ona cevap bir tırşı. İsmine gelende bu yıl dışarı başta planlaştırgan yani. Bir de planlaştırgan biz, lakin indi bizim bizimizde ütetirgan tradisyon yarış her yılını komandalar sanında bir kup katnaşır, kırışlar sanında onu saklap kolu yüzünden bir yıl iki tap proza. Bir sana Российский турнир был, ikінші республика. Бәлкім келесі жылға Алла бұйырса Абдулла Тоқаев президенті билеп шығарырбыз, аның исемін өзгәрттербіз. Ләкин біздің андай исемінде түгел, жесімінде бізде күрәшне инде мына шундай финансның кризисның ауыр елларында да инде Татарстанда біздің күрәшнең үсешен поддержать етмәсә, инде біздің келешекте күрәшнең үсеше Россия күләмендә булмастан, Татарстанда Oysa regionlarda bizim kurash olib ketgan, mana shunday rossiyskiy turnirlarni uzdurib, butun Rossiyaning өлкәләреннән дә чакырып, Аллаһка шөкер безнең Кырымнан да киләләр бик яхшы безнең Кырым командасы да менә катнаша. Менә шундый командалар күбрәк булып, инде көрәшебезне күбрәк җәйләргә. Монда шунысы сөендерә, зур көрәшчеләр белән безнең яшьләр дә көрәшә. Менә монда өлкәннәр инде яшьләргә бу эстафетаны тапшыралар, киләчәктә көрәшне саклап калдыру, һәм ул үстерү өчен кирәкле турнир дип саныйм. Шуңа күрә мин исеменен андагы принципиаль дип санамыйм. Әйткән шәбәр киләсегә Абдулла Тоқаев президенты дип атарбыз. Сенде хакимиятне уйларбыз. Була бирсә. Равиль Әфәнде, Татарша сорау бирүнең бер сәбәбе турнир всероссийский. Бөтен Россия турниры февраль урышлы сорауны русча бирде. Яме? Ал Татарша сөйләүше бар. Yok ya